Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар тапшыруы студияда Ләйсән Ханова һәм бүгенге чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Юллар начар хәлгә килде. Һава торышыбызның, потому что быел үзегез күрәсез инде. Юлчыларның үз фикере тик чокырлы юллардан көн саен йөрүгә мәҗбүр шәһәрдәшләргә генә аннан файда юк. Чаллыдагы иң начар урыннар безнең рейтингта. Чаллыда аквапарк, елга порты булдырырга һәм машина кую урыннары белән булган проблемаларны хәл итәргә телиләр. 20-30 үсеш стратегиясе буенча тагын нинди тәкъдимнәр яңгырады. Халык тыңлауларында Гүзәл Шихапова булып кайтты. Чаллы үзенең җыр моңы белән аерылып тора. Чаллыда Йолдызлык созвездие фестиваленең төбәк ара сайлап алу туры үтте. Җиңүчеләр Казанда узачак финалда катнашу хокукына ия булды. Кышны затып язны каршылау православие динендәгеләр май чабу атнасына керде. Бәйрәм тамашалары кайда оештырылачак? Хәбәрчебез белде. Россиядәге 3 бәләнең берсе юллар. Бу гайбәрә әлбәттә бүген генә барлыкка килмәгән. Тик ул быелгы язда бигрәк тә актуаль булып тоела. Чокыр-чакыр аварияләр, ватылган автомобильләр. Чаллы юлларын бүген нәкъ шулай тасвирларга мөмкин. Машина йөртүчеләр юлчыларны гаепли. Алары исә үз чиратында һава торышы үзгәрүчән булу белән акланмакчы. Юлларның торышы алдагы сюжетыбызда. Бүген Чаллы урамнарында руль артына утырып юлга чыгу мина кырын узуга тиң. Чокырлар су астында, алар күренми, машина кинәт төшеп китә. Бу исә ремонт өчен чыгымнар, нервлар бузылу дигән сүз. Сергей Осиповның да эш буенча баруы булган. Хәзер ул Шамил Усманов урамында юл иминлеге хезмәткәрләрен көтеп туктап торырга мәҗбүр. Двигался по Шамилю Усманову, дорога вся разбитая. Шамил Усманов урамы буенча бара идем. Юллар монда бөтенләй беткән. Чокырны урап узарга теләп каршыма килүче машина минем полосага килеп чыкты. Бәрелмәс өчен мин автомобильне уңга бордым. Нәтиҗәдә кар көртләре өстенә килеп менергә туры килде. Сергей кебек юлларның начар хәлдә булуы аркасында мондый бәләгә торучылар шактый. Тик бәйсез экспертлар әйтүенчә, судка мөрәҗәгать итүчеләр генә аз. Әйтик, Чулпан Каримова практикасында узган ел шундый очрак булган. Юлчыларны җаваплылыкка тартуга ирешкәннәр дә. Кагаз эше мәшәкате күп булса да, үз хокукларыңны белергә кирәк ди эксперт. Юл торышы өчен җаваплы хезмәткәрләрне чакырырга, бүтән булган шаһитләрдән показаниялар алып, аларның телефоннарын алып калырга. Хәзер бит инде бар күбебездә телефоннар бар инде, бүтән видео, фотога да төшерергә була, үзегезгә дә төшерергә кирәк. Менә шулай итеп каушап калмаска кирәк. Юлчыларның исә үз фикере, һава торышы гаепле. Безнең төшерү төркеме килгәндә бер бригада прокуратура янында юлларны ямау белән шөгыльләнә иде. Гәрчә Шамил Усманов урамының башка урыннарында чокырлар күбрәк һәм тирәнрәк булса да, тәүлек әйләнәсе эшлибез, графигыбыз бар диделәр безгә автомобиль юллары предприятиесе хезмәткәрләре. Чокырлар барлыкка килү, яңа асфальтта да ул килергә мөмкин. Микротрещинага су ләгеп туңгач, эреткәч ул күтәрә асфальтны, яңа булса да. Шул хөрмәттә чокырлар барлыкка килә. Тик моннан йөртүчеләргә генә бер файда да юк. Безнең редакция машиналарына да көн саен шәһәр урамнары буйлап узын юллар узарга туры килә. Галиаскар Камал бульвары үзе бер минакыры. Гәрчә биредә әле 2-3 атна элек кенә чокырларны ямаганнар иде. Дороги очень ужасные. Юллар бик начар, башка юллар белән чагыштырганда бер 10 тапкыр. Машиналар ватылып бетә инде, атна саен сервиска барырга туры килә. Шәһәрдәшләрдән сораштыру күрсәткәнчә, юллар бары тик капиталь төзекләндерелгән Сөембикә һәм Тынычлык проспектларында гына яхшы хәлдә. Башка урамнардан йөрмәүң яхшы. Поселок ГЭС немножко залатали, но тут же разбиты. Вот, вообще невозможно ездить. Вот на такой машине только, наверное, можно проезжать. В сторону Весны 2 очень плохая дорога, до поворота. От моста до поворота. Вся разбитая дорога. Они везде, мне кажется, разбиты. По всему городу как бы. Везде, во всех местах. Сами видите, какие дороги у нас. Юлчылар әйтүенчә, чокырларны ямау май аена кадәр дәвам итәчәк. Тик бу вакыт эчендә күпме машинага ремонт кирәк булыр да, ямалган юллар күпмегә чыдар. Әлеге сорауларга анык җавап бирүче генә юк. Ләйсән Ханова, Алексей Иванов, яңалыклар. Юллар темасын дәвам итеп, үтә алмаслык күлдәвекләр һәм бозлавык. Чаллылар капкынга эләкте дисәң дә ялгыш булмас. Иртән күпләр боз өстеннән барга, көндез исә күлдәвекләрне йырып йөрергә мәҗбүр. Кайнар элемтәбезгә ярдәм сорап 59-нчы комплекста яшәүчеләр шалтыратты. Урынга хәбәрчебез чыкты.
Күпшәк кар боз белән катыш. Аякларыңны куры килеш саклыйм дисәң, резина итекләр кияргә кирәк. Әмма бездә алар ярдәм итми шул. Имгәнүең ихтимал. Әлеге сукмак буенча көн саен шәһәрдәшләр автобус тукталышына, балалар бакчасына, мәктәпкә атлый. Аны хәзер тротуар дип атау да кыен. Кыштан калган кар көндез эри дә урам буйлап ага. Төнлә һәм иртән шугалакка әверелә. Оягым тая да бер жагылдым да куркып моннан куйтам. Күсүк жа ком сибер кирәк инде тоз шундый әйберләр җыгылмасын. Әнә бер әйбер килә арттан. Кышка аягым нитеп бара инде. И тут машины едут еще каждый раз. Да. Ну тут можно даже... Ну тут лед, и можно подскользнуться и попасть под машину. Тротуар 59 белән 58 комплекслар арасында урнашкан. Кыш буе бер тапкыр да чис тартылмады ди биредә яшәүчеләр. Конечно, эту ситуацию нужно исправлять. Әлбәттә, моны хәл итәргә кирәк. Район администрациясе бу проблеманы белергә тиеш, югыйсә, ком булса да сибәргә мөмкин бит. Әлеге йортларга хезмәт күрсәтүче электротехниклар идарә итү компаниясендә әйтүләренчә, бу участокны кардан арындыру белән автомобиль юллары предприятиесе шөгыльләнергә тиеш. Ә алар үз чиратында график нигезендә эшли. Биргә кайчанда булса техника килерме? Төгәл генә бу сорауга җавап бирүче булмады. Хәер, тагын бер ике атна көннәр җылы турса, әлеге техниканың хаҗәте дә калмаячак. Фәридә Сабирҗанова, Луиза Сафуанова, Ленар Султанов. Яңалыклар. Шолыда тура коммуналь хуҗалык проблемаларын хәл итәргә өстәмә машина кую урыннары булдырырга телиләр. Гади автомобильләрне исә электромобильләр яки газ ягулыгына эшли торган транспорт алыштырырга мөмкин. Бүген халык тыңлауларында Шолының 20-30 үсеш стратегиясын карадылар. Әлеге документ нигезендә тагын нинди үзгәрешләр тәкъдим ителә? Хәбәрчебез Гүзәл Шихапова сюжетында. Әлеге документны булдыру өстендә белгечләр 1 елга якын шөгыльләнде. Барлыгы 2000-гә якын кешедән сораштыру алынды. Стратегия төзүдә эшмәкәрләр дә, студентлар да, җирле үзидарә советы рәисләре дә һәм башкалар җәлеп ителде. Также проведены глубинные интервью с руководителями. Эре предприятие җитәкчеләре, эре һәм кече бизнес вәкилләре белән тирәнтен әңгәмәләр уздырылды. Алар эшмәкәрлек өчен сыйфатлы мөхит темасына үз фикерләрен җиткерде. Шәһәрнең актив халкы белән 10-нан артык очрашу узды. Түгәрәк өстәлләр, уеннар оештырылды. Шәһәр үсеше 3 элементтан тора. Булар икътисад, территориаль үсеш һәм кеше. Мондый документ республиканың барлык муниципаль берәмлекләрендә кабул ителә. Әмма Чаллы беренчеләрдән булып халык тыңлаулары уздыру этабына җитте. Икътисад министры басары белдерүенчә, безнең шәһәрдә федераль документларга игътибар күбрәк бирелергә тиеш. В первую очередь, конечно, касается Беренче чиратта бу иннакан булдыруга һәм Россия хөкүмәте тарафыннан Чаллыга алдынгы үсешле территория исеме бирелү белән бәйле. Бу документлар Кама зонасына кергән башка муниципаль берәмлекләргә дә кагыла. 2030 елга кадәр шәһәрдә яшәүчеләр санын миллионга кадәр җиткерү күздә тотыла. Бүген эшче көчләрнең, аеруча яшь белгечләрнең чит шәһәрләргә китүе зур проблема булып тора. Халыкны Чаллыга җәлеп итү өчен шартлар тудырылырга тиеш. Чтобы наш город реально стал... Безнең шәһәр агломерация үзәге булсын өчен яхшы хастаханәләр, юллар, университет, аквапарк, цирк, быз сарае, театр, стадион, кино һәм концерт залы һәм башка күп кенә объектлар булдыру кирәк. Рөстәм Минниханов 1 апрельгә кадәр муниципаль берәмлекләрдә үсеш стратегиялары барлык этапларны үтеп әзер булырга тиеш дигән бурыч куйды. Район һәм шәһәрләр алдагы 5 елда әлеге документтагы пунктларны гамәлгә ашыру турында план әзерли башларга тиеш. Чаллының 2030 елга кадәр үсеш стратегиясе белән шәһәрнең рәсми сайтында танышырга мөмкин. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Утырыш кичектерелде. Бүген Чаллы шәһәр судында 85 яшьлек Мисбах Сахабетдиновка карата суд башланырга тиеш иде. Тик бу хакта карар соң тапшырылу сәбәпле утырыш 5 апрельгә күчерелде. Исегезгә төшерәм, Тукай районында яшәүче пенсионер узган елның 11 декабрендә 4-нче шифаханәдә эшләүче травматолог Андрей Железновны үз куллары белән ясаган коралдан атып үтерде. Хәзер Мисбах Сахабетдинов чистай изоляторында. Экспертиза аның үз аклында икәнлеген күрсәтте. Гаепләнүченең сак астында булу вакыты 4 айга кадәр озайтылды. Чаллы үзенең җыр моңы белән аерылып тора. Чаллыда Йолдызлык созвездие фестиваленең төбәк ара сайлап алу туры үтте. Җиңүчеләр Казанда узачак финалда катнашу хокукына ия булды. Кышны узатып язны каршылау православие динендәгеләр май чабу атнасына керде. Бәйрәм тамашалары кайда оештырылачак? Хәбәрчебез белде. Мы в Литай дорожим каждым вашим радостным моментом. Поэтому Литай предоставляет всем подключившим телевидение, интернет-телефонию скидку на 3 года, чтобы радостные моменты длились как можно дольше. Подробности по телефону 843 72. Без бит якын тузлар, шулаймы?
Әлбәттә, иртәнге ашка без алыштыргысыз. Гадәттә мой сөйләшми, ә эссында бар да мөмкин. 180 граммлы вкусняев алабуга акмае нибары 49 сум 90 тиен. Бары 8 марттан 14-нә кадәр генә. По просьбам жителей с 12 по 17 марта в КДК КамАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка продажи наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. 12 марта в органном зале «Музыкальное путешествие по Европе». На сцене лауреаты международных конкурсов Алексей Балашов и Федор Строганов. Внимание, садоводы! Уникальная мини-теплица заменяет дорогие теплицы из поликарбоната. Стоит в 5 раз дешевле. Выставка продажи 12 марта с 9 до 15. Центральный шахматно-шашечный клуб. Сіз туры эфирда яңалыклар тапшыруын карыйсыз, біз дәвам итәбез. Шартлаткычны табалар, наркотиклар эзлиләр, олардан җинаятчы да качып кутыла алмый. Сүз ОМОН хезмәткәрләре турында түгел, а полициядә эшләүче этләр хакында. Кинологлар үзәгендә хокук сакчылары журналистларны 4 аяклы хезмәттәшләре белән таныштырды. Хәзер этләр һәр җинаят урынына барырга тиеш. Әйтик, узган ел алар хезмәтеннән 245 тапкыр файдалансалар, быел инде бу сан 1000-нән дә артып киткән. Күнекмәләр мәйданчыгында этләрнең ничек эшләвен күрсәтәләр. Алар шикле тартма эчендә ни булуын тикшерәчәк. Бар тик аны кинолог 4 аяклы хезмәттәше белән караганнан соң гына урынга сапер җибәрделәр. Хокук сакчылары сүзләренә караганда шәһәрдәшләрдән соңгы арада шикле предметлар турында хәбәрләр еш кабул ителә. Һәрбер урынга кинолог белән эт җибәрделәр. Большая востребованность. Этләр хезмәтенә мохтаҗлыгыбыз зур. Алар шартлаткыч мәддәләрне табуда булыша. Эзләү өчен өйрәтелгәннәр. Шулай ук наркотик мәддәләрен табуда да этләр ярдәменнән файдаланабыз. Һәр эт полициядә хезмәт итә алмый. Аның нәселле булуы, буйрыкларны тиз үтәргә өйрәнүе кирәк. 3 яшьлек Бельгия овчаркасы Варвар җинаятчыларны эзләү өчен өйрәтелгән. Аны хәтта мылтыктан атулары да куркытмый. Җинаятчыны ул берничә секунд эчендә аяктан йыга ала. Этне өйрәтү тәүлек әйләнәсе булырга тиеш. Быелның 2 аенда гына да алар 1000-нән артык урында булган. 40-ка якын очракта нәкъ менә 4 аяклы дуслары җинаятны ачуга ярдәм иткән. Лесен Ханова, Елена Камалова, Алексей Иванов. Яңалыклар. Иң кечкенә катнашучыга нибары 5 яшь. Чаллы яшь талантларны бергә җыйды. Шәһәрдә 16-нчы Созвездие йолдызлык эстрада сәнгате республика телевизион яшьләр фестиваленең төбәк сайлап алу турлары үтте. Быел анда катнашырга теләк белдереп, рекордлы санда гаризалар кабул ителде. Фестивальдә Чаллы, Менделеевск, Алабуга һәм Тукай районнарыннан 1000-нән артык бала катнашты. Руслан Закировка 7 яшь, Чаллының 81-нче балалар бакчасына йөри. Созвездие йолдызлык бәйгесендә 2нче елын катнаша. Җырлыйм, бием, укыйм. Узган ел Кырлай җырладым. Быел Дубыр-Дубая. КамАЗ мәдәният сарае сәхнәсендә Менделеевскидан, Чаллыдан, Алабугадан һәм Тукай районы авылларынан килгән биючеләр, нәфис сүз осталары һәм җырчылар чыгыш ясый. Йолдызлык 2016 фестивалендә 5 яшьтән алып 21 яшькә кадәр булган иҗат сөючеләр катнаша. Сайлап алу турында 230 чыгыш каралды. Созвездие йолдызлыкта 2нче тапкыр катнашам. Мин көн саен җырлап йөрдем. Миңа әти булышты. Әни дә язган булган иде. Созвездие йолдызлык 16 Ачык Республика гала концерты Чаллыда 2нче көн дәвам итә. Әлеге чараның төп максаты яшь талантлы балаларны барлау һәм аларны үстерү. Чаллы үзенең җыр моңы белән аерылып тора. Җырчылар монда бик күп. Хореография алай күп булмаса да, бик теге югары дәрәҗәдә булмаса да җырчылар бар. Шуның өчен без менә бу зонаны әйтәбез җырчылар зонасы дип. Анасын ел сайын җырчылар кабатланмый, алар төрлесе яңалары чыга. Татарстанның шын мәгънәсендә мәдәният брендына әйләнгән төп балалар фестивале сайлап алу турларын гадәттәгечә республиканың барлык район катнашучылары өчен уздыра.
Чаллы төбәгара турында барлыгы 132 бию коллективы, 24 нәфис сүз остасы һәм 29 җыр ансамбле катнашты. Финалда яхшы баллар җыйган катнашучылар бүген яңа концерт номерлары белән чыгыш ясый. Ул КамАЗ мәдәният сараенда кичке сәгать 6-да башланды. Созвездие йолдызлык 2016 фестивале төбәгара турында җиңүчеләр Казанда апрель аенда үтәчәк суперфиналда катнашу хокукы ала. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Православие дини вәкилләре май чабу атнасына кірді. Май чабу кышны затып, язны каршылау бәйрәме. Русларда аны масленица дип атыйлар. Элгерәк бу көннәрдә өйдән өйгә йөреп, бәйрәм тәбикмәге белән сыйланганнар. Уңган киленнәр пешергән ризыкның чит-читләре түгәрәк булып, алар кояшны хәтерләткән. Май чабу йоласы бик борынгыдан, мәҗүсилек чорыннан ук килә. Йола буенча кунактан кунакка йөрү гадәте әлегәчә сакланган. Быел май чабу атнасы 7 мартта башланды. 13 көнне ул тәмамлана һәм православие динендәгеләр өчен ураза башлана. Май чабу бәйрәме зурлап безнең шәһәрдә дә үткәрелә. Азатлык мәйданында һәм ГЭС бистәсенең ял паркында күңелле чаралар оештырылачак. Будут и театрализованные представления. Театраллаштырылган тамаша һәм артистлар иҗат коллективлары чыгыш булачак. Катнашучыларны кызыклы ярышлар һәм бүләкләр көтә. Азатлыкта һәм ГЭС бистәсендә дә бәйрәм чаралары көндезге сәгать 11-дә башлана. Карашкы яндырып кышны узату вакыты 12 сәгать 30 минутка билгеләнгән. Халыкара хатын-кызлар көне узса да, бүләкләр әле бетмәде. Урамда кинәт җылытты, димәк, өс киемен алыштырырга кирәк дигән сүз. Быел күн курткалар һәм плащлар яз өчен иң кулай бүләк дип белгечләр. Яз башында тун бүләк итсәләр дә, бер генә хатын-кызда каршы булмас. Зима кибеті кризиска каршы ябылу уңайыннан 2000-нен артык өс киеме түбән бәядән сатыла. Шәшке туннарның бәясе нибары 25 мең сум, мутон туннар 13 мең сум. Һәр сатып алучыга да бүләккә куртка яки кайры тун. Цены просто шикарны. Бәяләр искиткеч, тун алырга дип килгән идем. Иң арзан бәядән алдым. Өстәвенә бүләккә күн куртка бирделәр. Мин дубленка алырга килдем. Бүләккә шәшке тун бирделәр. Бәяләре кулай. Узган бәйрәмнәр һәм кибет ябылу уңайыннан барлык курткаларга да 50% ташлама, кайры тун бүләккә. Искала Куртка алырга килгән идем, дубленкага да күз төште. Сатучылар мине гаҗәпкә калдырды. Икенче өс киемен алар миңа бушка бүләк итеп бирде. Мин бик шат. Зима кибеті барлык өс киемнәрнең дә киң ассортиментын тәкъдим итә. 36-дан алып 72-гә кадәр барлык үлчәмнәр дә бар. Пенсионерларга 5 мең сумлык купоннар бирелә. Арзан бәядән сыйфатлы өс киеме алырга ашыгыгыз. Гүзәл Шихапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Тольяттида ирекле көрәш буенча Идел буе федераль округы беренчелеге узды. Ул танылган көрәшче Вячеслав Петров истәлегенә багышланды. Ярышлар Олимп спорт комплексында оештырылды. Идел буе округының барлык төбәкләреннән 300-гә якын спортчы катнашты. Алар арасында шәһәрдәшебез Камиля Елисеева да бар. Ул үз авырлыгы категориясында беренче урынны яулады. Камиля 55 килограммлы үлчәү категориясында ил күләмендә иң көчлеләр рәтендә санала. Шәһәрдәшебез инде көрәш буенча дөнья чемпионы дәрәҗәсен яулаган. Апрель аенда Болгариядә 23 яшькәчә булган спортчылар арасында Европа беренчелегенә ярышлар узачак. Камиля анда катнашырмы? Бу 14 мартта Мәскәүдә сайлап алу турларында хәл ителәчәк. Шунда җиңеп, Россиянең җыелма командасына эләкте. Узакламый 14 мартта Елисеева Камила Мәскәү шәһәренә барып, учебный тренировщица баруда катнашачак. Бу инде шул бер этапның берсе Европа беренчелегенә бару исәбеннән. 12 мартта исә КамАЗ футбол клубы үз кырында Хабаровский командасын кабул итә. СК энергия белән уен соңгы ел ярым эчендә шәһәрдә уздырылучы беренче очрашу. Гранада паркында төзекләндерү үткәрелгәнгә күрә Чаллыда кунакларга тәнәфес игълан ителгән иде. Бу максатка республика 200 миллион сум акча бүлеп бирде. Хәзер стадион әзер, уенчылар да сынатмаска ниятли. Бу хакта команда җитәкчелеге журналистлар белән булган очрашуда сөйләде. Әлегә шәһәрдәшләр Милли лига турнир таблицасында орттан 2нче урынны били. Хәлне яхшыртыр өчен Кырымда һәм Чаллыда берничә тапкыр дусларча очрашулар узды.
Всегда хочется выигрывать, но Һәр чак җиңәсе килә. Без егетләрнең физик яктан никадәр әзер булуына игътибар иттек. Соңгы уен оптимизм өстәде. Шуңа күрә дусларча очрашуларның файдасы тияргә тиеш. При всех проблемах, трудностях. Авырлыклар булуга карамастан төзүчеләр дә безнең команда өчен тырышты. Алар бу уенны үзебезнең кырда уздыру мөһим икәнен аңлады. Элеккеге һәм бүгенге кыр арасында аерма зур. Без булачак уенны бәйрәм көткәндәй көтәбез. Әлеге хәбәребез белән бүгенге чыгарылышыбызны төгәллибез. Яңалыклар белән сез шулай ук tvchilna.ru сайтында һәм ВКонтакте челтәрендә рәсми төркемебездә дә таныша аласыз. Безнең белән бергә булыгыз. Ә мин бүгенгә сезнең белән саулашам. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау булыгыз.